Сабан туйының матур ғөрф-гадәте бүләк җыю. Бәйрәм алдыннан районның оешма предприятие коллективлары бүләк җыюда катнашты. Сабан туйны көтеп алабыз инде һәр елдагыча. Сабан туй ул безнең яраткан милли бәйрәмебез. Менә бүген дә әле бүләк җыярга чыктык. Нәкъ элеккечә матур милли киемнәрдән баяннар, хрумка гармуннар белән рәхәтләнеп, кешедән кешегә кирип, менә шушылай юласына туры китереп бүләк җыябыз. Бәйрәм буласы мәйданда эш кайнап тора. Райондашларыбыз урамнарны бәйрәм мәйданын тәртипкә сала. Күмәкләшеп башкарылган эш кешеләрне берләштерә, команда рухын күтәрә. Мөслим Сабан туйы программасы 12 июньдә иртәнге 9-да башлана. Райондашларыбыз килгән кунаклар, күргәзмәләр, татар ихатасы белән таныша алачак. Сәүдә буласы урыннарны бүген бәйрәмгә әзерлиләр. Чистартабыз, юабыз менә кызлар белән. Һәм инде күп кенә кунаклар килер дип өмет итеп калабыз. Сабан туйның күрке концерт программасы. Бөтен кеше ял иткәндә артистлар эшли, халык күңелен күтәрә. Тантана гадәттәгечә балалар массовкасы белән башланып китәчәк. Без мәйданда булып, бераз сәхнә артын күреп, репетицияны күзәтеп кайттык. Массовканы район хореографлары куйган. Бу бик катлаулы һәм масштаблы эш. 500 баланы бер юлы өйрәтү, синхрон хәрәкәтләндерү зур сабырлык таләп итә. Без мөселманчыклары, без бибез массовкада, үзебезнең бәйрәм бибез концертларда, Сабан туйга да килегез, карарга безгә. Көндезге концертта район башлыгы һәм килгән кунакларның бәйрәм котлаулары яңгыраячак. Программаны районыбызның алыштыргысыз җырчы биючеләре бизәячәк. Шулай ук бәйрәмдә танылган җырчылар Эльмира Нагыймова һәм Раяз Фасихов көтелә. Көндезге беренче яртыда ипподромда ат чабышы була. Көрәш 3нче яртыда башлана. Кичке Сабан туй кичке 7-дә. Бәйрәм концертына Мәскәүдән диджей Радик, диджей Айрат Сафин килә. Шулай ук танылган җырларны башкаручы Виахид ансамбле булачак. Лейсан Сабирова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.